Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Татнефть гранты 4 аяклы дусларны кайгырта. Әлмәттә бала төп пассажир акциясы үтте. Мәктәп укучылары кыюлар спортында көч сынаша. Өлкәннәр декадасы уңайыннан Ознакай районында төрле чаралар уздырылып килә. Шуларның берсе Октөбә бистәсендә урнашкан кортлар һәм инвалидлар йортында узды. Район башлыгы Марсель Шәйдуллин анда яшәүче апа-абыйларны өлкәннәр көне белән тәбрикләп, бүләкләр тапшырды. Биредә яшәүче өлкән буын вәкилләрен район башлыгы Марсель Шәйдуллин тәбрикләп, аларга исәнлек, саулык теләде. Исән сау булыгыз, ширләмәгез, дус, тату булып, бердәм бер гаилә булып, матур итеп яшәргә язсын. Уңышлар телибез сезгә, очрашырга язсын, матур итеп бәйрәмнәр үткәрергә язсын. Район башлыгы интернетка буш кул белән килмәде. Ул аларга телевизор, принтер һәм татлы күчтәнәчләр тапшырды. Картлар һәм инвалидлар йортына игътибар һәм ярдәм һәрдаим күрсәтелеп килә. Алар даими рәвештә җитәкчеләрнең, депутатларның, нефтчеләрнең, хәйриячеләрнең кайгыртуын, ярдәмен туеп яшиләр. Интернет йорт һәр вакыт төзекләндерелеп тора, җиһазлар яңартыла. Яшәү шартлары да яхшырганнан яхшыра бара. Өлкәннәр көне биредә шулай зурлап, күңелле концерт номерлары һәм чыгышлар белән тантаналы төстә узды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакайда хуҗасыз этләр приюты киңәйтелеп ачылды. 50 урынга исәпләнгән Өмет сыйны йорты Татнефть гранты нигезендә булдырылган. Биредәге яңа шартлар, заманча уңайлыклар белән Илмира Шәрифуллина танышып кайтты. Этләр гаять акыллы хайван. Яннарына кешеләр якынайгач, алар башкача тавыш бирәләр. Хуҗасыз этләр приюты шәһәрнең төзекләндерү һәм яшелләндерү предприятиесе базасы мәйданында урнашкан. Биредә бүгенге көндә барысы 79 эт исәпләнә. Алардан тыш хуҗасыз песиләр, хәтта кәҗәгә кадәр бар. Ознакайда эшләп килүче этләр сыйыну урынында мөмкинлекләр көннән-көн яхшы кылып килә. Биредә бүгенге көндә дезинфекцион барьер, амбулатория һәм карантин бүлекләре дә бар. Яңа заманча мөмкинлекләр барысы да Татнефть гранты кысаларында башкарылган. Ветстанция уже килеп операциялар ясатырга бүлмәләре ясап, сулар кертеп, бойлерлар, шулай карантиннар ясадык, уже операциядан соң кайда этләр керәләр, инде җылы бүлмәләрдә тотабыз. Аннан да вольерларга алып чыгабыз биркаларны элеп. Безнең МПП шушы грантны тотып, 8 миллионлык грант тоттылар. Һәм инде күреп торасыз, инде үзебезнең этләребез өчен шундый приют төзелде. Хуҗасыз этләргә вакытлыча сыену урынын булдыру идеясын иң алдан волонтерлар күтәреп чыга. Сүз уңаеннан, алар башлангычы белән узган ел 30 урынлык приют ачылган иде инде. Ел башыннан бирегә 125 сукбай эт урнаштырылган, 79 эт иреккә җибәрелгән. Элек без шәһәр читендәге приютка йөри идек. Андагы шартлар уңайсыз иде. Юлы да кыен, ерак иде. Шәһәр администрациясе җитәкчелеге ярдәме белән бүгенге көндә менә шундый уңайлы приютны шәһәр эчендә булдырдык. Бүген приют үсешенә бик күп оешмалар ярдәм итә. Эт кешенең дусты диләр, бу ягымлы карашлы 4 аяклы җан ияләре кайчанда булса үз хуҗаларын табарлар. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бала төп пассажир. Шундай девиз астында балык булмаган пассажирлар катнашында юл транспорт хәрәкәтләрен кисәтүгә юнәлдерелгән профилактик акция үткәрелде. Әлеге акцияны безнең төшерү төркеме күзәтеп кайтты. Сколько лет? Ребенку 6,5. 6,5 автокресло, да? ЮХИДИ инспекторларының игътибары салонда балалар йөртелгән автомобильләргә бирелде. Автоинспекторлар транспортта утыру җайланмасының булу-булмавын гына түгел, аны беркетүнең дәреслеген, баланың яшь үзенчәлекләренә туры килүендә тикшерде. Шулай ук ата-аналар һәм балалар белән аңлату һәм профилактика эшләре алып барылды. Балык булмаган пассажирларны йөртү кагыйдәләре белән буклетлар һәм балаларны махсус тоту җайланмасын кулланган өчен рәхмәт хатлары тапшырылды. Стараемся не нарушать в технике безопасности в данный момент. Ремни всегда превыше всего. Без этого никак. Это наша безопасность жизни, надо всегда беречь.
Автоинспекторлар балаларны куркынычсыз ертү турында искәртергә очраклыгына карар калмады. Агымдагы елның 9 аенда Әлмәт юлларында махсус тоткарлау җайланмасыннан башка балаларны ерткәнгә 1410 административ материал төзелгән. Нәтиҗәдә 16 яшькә кадәрге балалар катнашында 18 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Алар арасыннан бер бала үлгән һәм 18 тән җәрәхәте алган. Бүгенге көнгә балалар утырту җайланмасы юл транспорт һәлакәтләре нәтиҗәсендә җәрәхәтләнүне һәм үлемне булдырмау өчен иң эффектив җайланма. Госавтоинспекция призывает всех участников дорожного движения быть предельно внимательными и осторожными и напоминает о необходимости неукоснительного соблюдения правил дорожного движения. Автоинспекторлар искәртеп узганча, балих булмаганнарны йөртү кагыйдәләрен бозган өчен 3000 сум күләмендә штраф салына. Ләкин балаларны йөрткәндә машина йөртүчеләр беренче чиратта аларның тормышы һәм сәламәтлеге турында кайгыртырга тиеш. Тикшеренү мәгълүматы буенча, балаларны тоту җайланмалары яңа туган сабыйлар арасында юл транспорт һәлакәтендә үлү куркынычын 71%-ка, 2 яшьтән өлкәнрәк балалар арасында 54%-ка киметә. Шулай ук истә тоту мөһим. Бар тик дөрес урнаштырылган җайланма гына баланы саклап калырга мөмкин. Ләйсән Галиева, Дамир Корбанов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүген Әлмәт укучылары янгын сөндерү гамәли спортында үз осталыгын күрсәтте. Районыбызның 40 мәктәп укучысы катнашкан көчлеләр һәм кыюлар ярышларын без дә күреп кайттык. Мин әз генә дә күтәрелә алмас идем, профессиональ спортчылар шырпы янып беткәнче 4нче катның тәрәзәсенә менеп җитә. Әлмәттә янгын сөндерү гамәли спорт буенча ярышлар 5нче ел уза. Бүген 4 кешедән торган 10 команда көч сынашты. Катнашучылар арасында районның җыелма командасы составына керүче һәм узакламый Татарстанныкына да керәчәк тәҗрибәле укучылар да, әлеге спортта беренче адымнарын гына ясаучылар да бар. Мин бу ярышта беренче тапкыр катнашам, әлеге спорт миңа ошый. Соревнования хорошие, все нравится. Отлично пробежал. Ярышлар яхшы бар да ошый яхшы йөгердем, нык кайгырдым, аннан куркуны җиңеп, әйбәт нәтиҗә ясадым. Казан тренерларына ашадым, атнага 3 шөгыльләнәбез, җомга көчлерәк күнегүләр ясыйбыз. В пятницу у нас получается нагрузка усиливается. Һәркемнең шәхси нәтиҗәсе команда зачетына бара. Иң секунд җыючылар иң яхшы дип табыла. Беренче вид 100-метровая полоса с препятствиями индемне, и икенче вид икенче этажга, учебная башняга меңгәргә инде и финишить тарашында. Вот. Баларга бик шый бу ярышлар. Бик әйбәт катнашалар. Җиңү артыннан килүчеләр әлбәттә ярышларга әзерләнә. Теләге булган һәр мәктәп укучысы манежга килә һәм бушлай шөгыльләнә ала. Пользуясь случаем, хочу обратиться ко всем школьникам. Пожалуйста, приезжайте, наш манеж ждет вас. Барлык мәктәп укучыларына мөрәҗәгать итәсем килә. Эш көннәрендә 15 сәгатьтән башлап бирегә шөгыльләнергә килегез. 2 тренер эшли, алар һәр чак ярдәм итәргә һәм өйрәтергә әзер. Экипировка бирәбез, шөгыльләнү бушлай. Вот. У нас бесплатную экипировку выдаем для детей. Все занятия вообще бесплатно. Иң яхшы нәтиҗә күрсәтүчеләр Казанда узачак республика күләм ярышларда Әлмәт данын яклаячак. Ярыш нәтиҗәләре буенча Мактаулы 3нче урында 6нчы мәктәп укучылары, 2нче урында Адымнар полилингваль мәктәбе командасы. Җиңүне Түбән Мактаманың 1нче номерлы мәктәбе яулады. Китәм җаныем Донбасска. Бөгелмәнең татар мәдәният үзәгендә шундый исем астындагы патриотик җыр кичәсе булып узды. Ул сугыш чоры җырларын белгән һәм аларны яратучы татар телле яшьләр өчен оештырылды. Толырак алдагы сюжетта. Кичәне шахты җыр белән башлап җибәрделәр. Әлеге җыр Татарстан тарихында тирән из калдыра. Ул бөтен союз коммунистик һәм удар төзелешләр белән бәйле. Әлеге төзелешләргә дәүләт яшь буынны, комсомолны җәлеп итә. Донбасс шахталарына мобилизацияләү халык күңеленә дә уелып кала. Татар халкында шахта көе 30нчы еллар истәлеген саклый. Халык гомер-гомергә кешеләрне безнең татар халкын сөенеч килсә дә җыр шатландырган, яшәргә көч биргән
Кайгы килгәндә дә кешеләр җырлап үзләренә өмет алганнар, ничектер тынычлану тапканнар. Һәм менә шуның өчен без менә бу патриотик җырлар кичәсе итеп татар халкының әнә шушы патриотик җырларын 400-500 битле җыр китабыннан эзләп табып, шушы җырларны үзебезнең җырчыларыбыз өйрәнеп, бүген без үзебезнең яшьләребезгә патриотик җырларыбызны ата-бабаларыбыздан калган шушы җырларга әйләнеп кайтырга булдык. Патриотик җыр концертына мәктәп укучылары чакыру алган. Чарада катнашучылар җыр барлыкка килү тарихы, аның язмышы турында кызыклы мәгълүмат белән танышты. Үзара фикер алышты. Өлкән буын кешеләре дә әлеге чараны читләтеп узмаган. Кичәнең исемен ишетү белән күңелләрем сөенде. Без бит инде шушы җырларны тыңлап, яшәрәк булсак та шушы җырларны тыңлап үстек. Безнең әти-әниләр, шушы минем әтием дә сугышта булган, шушы җырларны җырлап затып калганнар дип уйладым да, әтием хәзер бу биясе килергә уйладым. Мин моңа бик шатланып, сөенеп килдем. Хәрби җырлар балаларда өлкән буынга, сугыш һәйкәлләренә карата ихтирамлы мөнәсәбәт, сугышта катнашкан солдатларга карата ихтирам хисе уятты дисәк, ялгышмабыз. Әлеге патриотик чараны оештыручылар шуны максат итеп куйган. Айгөл Шәрәфиева, Зирәк Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлегә шулар Миллина Хәсәншин һәм монтаж операторы Динара Гайнуддинова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.